şatlap işin malayında bu. Kimga tigen bu? Allah'a şükür mine indi. Alay Teala şu günlerde koruga yazsın indi. Bizden kalgan neler? Balalar rahatın kursunlar indi şu dinimizde, dinimizde kuvvetli bulsunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Bugün Kazan'da Rusya hem SNG illerinde birden-bir bulan kurmavçilerini, hem načar kuruvçilerini tırnaklandırı uzayı uğurlaşkan yerde meçhidi açıla. Elhamdülillah Rusya'da meçhid medreseler dünyagına tugul, sosyal hizmetlerde aktif kursete başladı. Bölüklerden başlasın kile, birinciden hürmetli hazretinizge bizden bir şapan diyeriz. Alın hürmetlerimizde de en zor bölük Kazan basma Kur'an-ı Kerim var. İnşallah size gireriz. Менә шушы мәчетнең нуры, менә шушы мәчетнең гүзәллеге әйтеп торадыр түгелме соң шушы мөмин мөселман кардәшләребезгә. Эй кардәшләр, килегез. Мөминнәр, гыйбадат кылыгыз. Алла Субхана Тәала йортында булып нурланыгыз дип чакырып торуы түгелме? Һәм дә инде аннан да гыйбарәт. Әле бит гади кеше һәр вакытта да мал дип, мөлкәт дип, һәм дә дөнья дип тырыша, куа. Шушы вакытта, менә шушы тирнәкләрне үзәгенә килеп, күз салса, гыйбрәтләнергә урын юкмы дисең? Всевышним Аллахом нам послан Ильсур, чтобы незрячему брату почувствовать нур. И много ты сделал благо слепым, красивым, уютным центром своим. Ты сын Татарстана с иманом в груди, желаем идти по прямому пути. Народом ты избранный города-мэр. Города-мэр. Сегодня всем будет достойный пример. Нам дано Аллахом счастье, Он пророк во всех мирах, Мухаммад посланник Бога, ля иляха илляллах, ля иляха илляллах, Мухаммадун Расулуллах, ля иляха илляллах, Мухаммадун Расулуллах. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Qadrli din kardeşlerim, hürmetli kazanlılar. Birinchidan sizni barig'izni da chin ko'ngildan Ramazon oyi bilan tabrik etaman. Ramazon oyi muborak bo'lsin, tutgan ro'zalar Xudo taolo qabul etsin. Bugun bek shodliqli, to'lqindirg'ich, esdalikli voqea. Biz jum'a kunda bayramda yig'ildik masjidimizni ochirga. 5 yil ilk Ünyer Hanım silab aytdi. Hatırlamıyorum kaçan bu jaydan oldu. Әлегенә biz jindek универсиаданы. Кризис башландыгына, акча юк, предприятиеләрдә эшсез, акчасыз. Киләчәктә оештырырга кирәк универсиаданы. Уйлап йөрибез, кайдан акча алырга, ничек үткәрергә, ничек оештырырга шундый зур вакыйганы. Һәм шул арада Илдар хәзрәт безнең алдында килде, сорады, һәм без кунакка бардык Сөлейман мәчеткә. Беренче Худайга рәхмәтем, икенче безнең ил башлыгына, президент Владимир Путинга, безнең хуҗабызга Рөстәм Нургалиевичка, Минихановка, алар ярдәме белән, Худайның ярдәме белән, рәхмәте белән, Аллага шөкер, кризис та бетте, акча да табылды. Күрәсез, бүген универсиаданы да үткәрдек. Аллага шөкер, мәчетебезне дә ачабыз. Минем барыгызга да чын күңелдән рәхмәтем. Аллага шөкер. Нигезне салдык, беренче ташны салдык 4 декабрьдә. Бүгенге көндә Аллага шөкер
мәчетебезне ачабыз. Нигезе нык булсын, укыган дугалар һәрвакыт кабул булсын. Сезгә барыгызга да рәхмәт, булышкан, тырышкан өчен төзүчеләргә аерым рәхмәтемне әйтәсем килгән. Барысы да кем булышкан, бик күп кешеләр, безнең дуслар, бизнесменлар булышканнар. Барыгызга да бик зур рәхмәт.